Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. 37-28 йортында яшәүчеләргә суны чиләкләп ташырга туры килде. Ни өчен? Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Чаллы җылылык сезонына әзер, җылы кемнәргә беренче тапшырыла. 1 октябрьдан Чаллыда татар телен өйрәнү курслары эшли башлый. Дәресләрне кем алып барачак, укулар кайда оештырылачак. Утыз-7 комплекстагы йортларның берсендә бүген сусыз калдылар. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, су бирү төнге 11 тирәсендә үк туктатылган. Иртән торышларына да краннардан су килмәгән. Бу хакта алдан хәбәр итүче дә булмаган. Урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Сколько раз воду отключают в течение года, все равно аварии происходят. 37-28 йортында яшәүчеләр бүген иртән суны чиләкләп ташырга мәҗбүр булды. Алдан ук су алып куймаганнар, чөнки бу хакта бер хәбәр дә булмаган. Суны йорттан ерак түгел Раскольников урамына махсус машина алып килде. Я с утра встал, воды нету никакой. Вот на работу теперь опаздываю. Эшкә килдем, су юк. Обычно һәр вакыт су була иде. Кайчан су бирәләр белмибез. Чаллы су каналында әйтүләренчә 37 комплекстан инде кичә кич су агу турында билгеле була. Тик эшләр ремонтны оператив рәвештә башлый алмый. Су коюсы өстендә машина тора. Аның хуҗасын ЮХИДИ инспекторлары ярдәме белән дә таба алмыйлар. На следующий день колодец освободился. Мы выявили, что там идет подтопление. Мы произвели отключение воды. Под отключение попал один дом 3728. Там же выставлено в 5 часов утра водовозка. И аварию планируется устранить сегодня в течение дня. Чаллы су каналы карамагында 2000 километрга якын турбалар исәпләнә. Аларның яртысы су турбалары. Бүгенге төзексезлек нәтиҗәсендә 37 комплекстагы 170 фатир сусыз калды. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Чаллыда җылылык сезоны башланды. Беренче чиратта җылыны медицина учреждениеләренә, балалар бакчаларына бирделәр. Фатирларга этап буенча гаризалар яза башлагач биреләчәк. Сезонга әзерлек ничек алып барылды? Беренче булып җылылыкны кайсы йортларга тапшырачаклар безнең сюжетта. Көзгө гидравлик сынау эшләре 2 атна элек тәмамланды. Әлеге чара турбалардагы җитешсезлекләрне ачыкларга ярдәм итте. Аларның саны шәһәр буенча магистраль шелтәрләрдә 54, квартал эчендәге шелтәрләрдә 137. Халыклар дуслыгы һәм Мәскәү проспектлары киселешендә урнашкан участокта ремонт эшләренә көзен генә керештеләр. Эшчеләргә полосаның бер өлешен генә кулланырга рөхсәт иттеләр. Шуңа кыенлыклар туган. То есть мы могли бы все полностью скрыть, отремонтировать, забетонировать, гидроизоляцию сделать, засыпать, утрамбовать, забетонировать и заасфальтировать. Вот такая технология. Мы бы на этом сократили бы время. Но когда вот одну полосу на две части делит, для нас это было достаточно сложно. Хәзер әлеге участокка асфальт җәясе калган. Әгәр Камдурстрой эшчеләре бу атнада да вакыт таба алмаса, оешма икенче подрядчыны ялаячак. Нигездә көзге-кышкы сезонга әзерлек уңышлы узган. Бу җылылык сезонында аварияларны булдырмаска мөмкинлек бирә. Беренче булып җылылык бурычлары булмаган идарә итүче оешмага караган фатирларга тапшырылачак. На сегодняшний день у нас сложилась уже многолетняя практика, когда порядок запуска тепла, он в том числе зависит от задолженности по управляющей компании. Ну, это те компании, у кого нет задолженности, они получат ее в первую очередь. Да? Это значит уже порядка 14 компаний уже полностью расплатились с нами. На подходе еще 3-4 компании, которые вот сейчас, сегодня-завтра это дело закрывают. Ну, остальные уже, скажем так, порядок запуска будет на последующие дни. Бүген коммуналчылар Татэнерго филиалына 14 миллион сум акча тиеш. Узган ел әлеге сума 7 миллион сумга артыграк иде. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге көндә дөнья буенча йөрәк кан тамырлары авырулары беренче урында. Бу чирдән үлүчеләр саны барлык үлем очракларының 55%-ын тәшкил итә. Авыруларны булдырмас өчен профилактик чаралар узу мөһим. Татарстанда йөрәк кан тамырлары авыруларына зарланучылар саны 200 мең кешедән артык. Күбесе беренче сигналларга игътибар итмичә гадәти тормыш яшәү алып баруын дәвам итә. Длительная боль – это вот первый признак. Второй признак – это резкая слабость. И третий признак – это холодный пот. Вот если у человека появляются эти три признака одновременно – боль за грудиной, резкая слабость, холодный пот – надо немедленно вызывать скорую помощь. Гипертония, йөрәк ишемик авыруларын, атеросклероз, инфаркт миокардны булдырмас өчен гади киңәшләргә колак салырга кирәк.
Не надо курить, надо больше двигаться пешочком, ногами. Желательно все-таки знать свой уровень холестерина. Daimi rəvişdə fizik künegülər başqaru da faydalı. Onlar şamalı, türlü bulurğa tiyiş. Yukunu tuyduru, stresler hem konfliktli uçraqlardan şiddə turu organizmga oңай təsir etəşək. Arterial kan basımın ağırlığını ölçəp dururğa kerek. Tuklanu da zor ihtibar sırayı. Еще влияет на развитие атеросклероза несколько факторов. Это потребление сладких газированных напитков. У нас это беда в нашей стране. Это потребление слишком хорошо переработанной пищи. Tuklanu balanslı bulurğa tiyiş organizmga omega-3 maylarına, Q10 kislatalarına bay rizq kerek. Алар атеросклерозга каршы көрәшә. Яшелчә һәм җиләк җимешләр күбрәк булсын. Әлеге гадәти кагыйдәләр йөрәк-кан тамырлары авыруларын булдырмаска ярдәм итәчәк. Шаллы ТВ 3 елга беренче тапкыр кастинг игълан итте. Һава торышы тапшыруны алып баручылар эзлибез. Кастингта катнашу өчен алдан язылу кирәк. 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге хатын-кызлар чакырыла. Сез аралашучан, күркәм кыяфәтле, игътибар үзәгендә булырга яратасыз икән, үзегезне сынап карый аласыз. Исегезгә төшерәм, Шаллы телевидениесендә соңгы тапкыр кастинг 2015 елда оештырылган иде. Ул чакта яңалыклар, новости тапшыруына алып баручылар сайланды. Һава торышы тапшырулары көн сайын эфирга чыга. Тапшырулар Татарстан 24 һәм Пятница Челны каналларында трансляцияләнә. Кастинг 28 октябрь Җомга көнне безнең телерадиокомпаниядә сәгать 10-нан 12-га кадәр узачак. Теләге булганнар әле дә языла ала. Телефон номерыбыз 54 01 99. Үзегезне сынап карагыз. 1 октябрьдан Чаллыда татар телен өйрәнү курслары эшли башлыйм. Узган ел 3 айлык курсларны 40-ка якын кеше уңышлы төгәлләде. Аларның күпчелеге рус телле иде. Дәресләрне быел да Чаллы педагогия университеты һәм Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллимнәре алып барачак. Уку бушлай, быел курслар 6 ай дәвам итәчәк. Дәресләр атнага 2 тапкыр үткәрелә. Татар телен өйрәнергә теләүчеләрне 1 октябрь көнне кичке сәгать 7-дә Ак мәчетнең актлар залына очрашуга чакыралар. Ана телебезне өйрәнү мөмкинлеген файдаланып калыгыз. Без бит дөнья белән идарә иткән халык. Без бит шундый зур дәүләтләр төзегән халык. Һәм безнең инде әлбәттә инде үткәнебез мактанырлык, гурурланырлык безнең. Шуңа күрә инде без ана шул Аллаһ Тәгалә безгә биргән кыйммәтләрне, шушы элеккедән биргән безгә дәрәҗәләрне без бүгенге көндә саклап, үзебездән киләсе буыннарга алып барырга тиешбез. Һәм инде безнең үзебезнең балаларыбызны өйрәтергә тиешбез шуңарга. Оныкларыбызны. Хәзер рекламалы мәгълүмат: ит һәм казлык эшләнмәләре, сөт продукциясе, хуҗалык товарлары, көнкүреш техникасы һәм текстиль барысында бер урында һәм кулай бәядән алып була. Светофор кибетендә товарларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Санап китсәң 2000 төрдән артык. Отышлы бәяләр һәм атналык акциялар берәүне дә битараф калдырмый. Светофорда яңа бәрәңге дә сатыла. Тиздән кибет киштәләрендә суган һәм кәбестә уңышы да барлыкка киләчәк. Кулай бәядән сыйфатлы товарлар сату Россиядә урнашкан светофор сәүдә шелтәренең төп эш юнәлеше. 2000-нән артык товар арасында һәрбер килгән кеше кирәкле һәм файдалы булганын таба ала. Светофор кибетендә товар хакы базар бәяләреннән арзанрак булуы белән аерылып тора. Биредәге түбән бәя продукциянең сыйфатына берничек тәэсир итми. Я живу за городом и раз в неделю приезжаю за покупками в магазин «Светофор». Каждый вторник и четверг сюда привозят мясо. Посмотрите на кусочки, душа радуется. А цена просто сказка. Ломоносов урамы 1А адресы буенча урнашкан кибеттә күп төрле азык-төлек сатыла. Ит һәм итле деликатеслар, казылык, сөт продукциясе, ярмалар һәм тәм-том әйберләре. Арзан бәядән хуҗалык һәм автомобиль өчен кирәк яраклар, көнкүреш техникасы, тукыма һәм башка кирәкле вак-төякне табып була. Светофордан берни алмыйча китү авыр. Я часто прихожу в магазин «Светофор». Каждую неделю здесь проходят разные акции. Одна самая популярная – это товар по рублю. Очень помогает сэкономить семейный бюджет. Мне очень нравится приходить в этот магазин «Светофор». Здесь очень низкие цены, что немаловажно для нашей семьи. Җитештерүчеләр белән турыдан-туры эшләү һәм минималь өстәлгән бәя. Бу киштәдә торган товарга кулай бәя куярга ярдәм итә. Биредә һәрбер гаилә бюджетына зыян китермичә күңеленә ятышлы товар таба ала. Кибетнең төп шигары бары отышлы бәяләр генә тәкъдим итү. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Кичләрегез имен үтсен.
Иваново едет к вам. Подушки 250 рублей, одеяло 490 рублей, постельное белье 450 рублей. Павильон на парковке гипермаркета «Мегастрой». Набережно-Челнинский проспект, 37А. С 13 сентября по 7 октября.